Мин иң беренчесе бына балалар басмаһы буларак Акбудаттың федерал каталогка инүен теләр. Чөнки Россиянең бик күп төбәкләрендә башкорт балалары яшәй. Бына безнең бит атаба башкорт җирләрендә Силәбе, Курган, Хамар, Һарытау өлкәләрендә, Пермь краенда безнең башкорт балалары яшәй. Шуннан соң бына әле без Ханты-Мансийск автономия округында йөреп кайттык. Унда әле 200дән ашу язылабыз дип торып калдылар. Улар болай да алдыра 50гә якында. Уннан тыш та алдырга уйлыйлар. Безнең монда Свердловск өлкәһендә 50дән ашу басманы яздырып алып укыйлар. Шуңа күрә Россия каталогына инһәк, безнең кескәй башкортларга тагыла үтеп инде уларның күңеленә юл халу саралары артыр дип уйлыйм. Туш газетте милли контентка багышлау мөмкинлеге бар. Дөем ниндәйдер тема бар икән безнең. Без бер нидә мөхиттә яшәйбез бит инде. Дөем ни бар икән, уны аналитик күзлектән. Аналитиканы, мәсәлән, урыс газеты уны бер төрле язырга мөмкин ул теманы, әмма ләкин милли газеттер ул теманы үзебезнең укысыга яраштырып, милли контентка яраштырып, аналитика эшләргә бурыслы. Менә мин бүген әле шул нидә күрмәйм. Ошо уңышка әле өлгәшкәнде күрмәйм. Мин менә шуны без тырышабыз, кичке фәлә шуны булдырга. Әлбәттә, аналитика язган журналистлар юк. Менә ошо безнең бәкәлгә хуга.